Гөсле. Сәлем, рәссам дустым. Бүген без рус халкының борынгы музыка уен коралы гөсле ясарбыз. Әйдәле, ак кәгазь бите, төсле карандашлар һәм бетергеч ал да минем арттан кабатла. Башта гөсләдә уйнаган музыкантны ясыйк. Зур яссы түгәрәксез. Бу аның башы булачак. Яссы түгәрәкнең уртасына этер ясыйбыз. Бу борын. Борын янында ике түгәрәк, күзләр. Ә борыннан астарак дулкынлы сызык, ул елмаю. Күзләр өстенә тагын ике дулкынлы сызык ясарбыз. Алар кашлар булыр. Уң шигәдән башлап, озын дулкынлы сызык ясыйбыз. Бу шәш була. Ә хәзер сакалга күчик. Баштан аска таба ярым түгәрәк гәүдә ясыйбыз. Ул кыңгырауны хәтерләтә. Сакалдан аска таба туры почмаклык ясыйбыз. Анысы музыкантның кием якасы булыр. Ә хәзер иң кызыгы гөсләгә күчәбез. Зур эчпочмак ясыйбыз. Ул гөсләнең нигезе. Дека дип атала. Менә шулай. Афәрин. Хәзер эчпочмакның астына туры почмаклык бусага ясыйбыз. Аңа кыллар беркетелә. Туры сызыкларны бусагачыктан өскә таба, эчпочмакның тарая торган урынына юнәлт. Хәзер без гөсләбезгә матур сырлы бизәк истик. Ул безнең колакларыбызны гына түгел, күзләребезне дә сөендереп торсын. Уйнаган кулны да истик. Бармаклар кыллар өстендә биегән кебек. Ә син беләсеңме? Гөслә ул Россиядәге иң борынгы музыка уен коралы. Гөсләдә уйнаган музыкантларны гөсләчеләр дип атаганнар. Гөсләчеләр патша мәҗлесләрендә, ярминкәләрдә һәм хәтта урманда имән төбенә утырып та уйнаганнар. Ә хәзер бетергеч ал. Артык сызыкларны сөртергә кирәк. Буяуга күчик. Ашык күрән карандаш белән музыкантыбызның күлмәген буйык. Ә синең диңгез патшасының кияүе булган музыкант Сатко турында ишеткәнең бармы? Ул Новгород шәһәре риваятләре герое. Сатко Новгород шәһәреннән гади егет. Ул бик тә матур итеп гөсләдә уйный торган булган. Көн сайын күл буена килеп, матур көйләр уйнаган ди. Ә хәзер әйдәле ашык күрән төстәге карандаш белән музыкантның тәнен буйык. Алга таба тыңла. Бер көнне су дулкынлана башлаган. Һәм күлдән чын диңгез патшасы килеп чыккан. Сатко, син шундый матур уйныйсың. Әйдәле, минем су асты сарайыма барыйк. Диңгез халкының күңелен күтәрик дип әйткән ди ул. Сатко ризалашкан. Су асты патшалыгында ул шундый яхшы итеп уйнаган ди. Хәтта диңгез патшасы аңа үзенең яраткан кызын да кияүгә бирмәкче булган. Менә бу маҗара. Ләкин Сатко өен сагынып, кире үз шәһәренә кайткан. Ә тылсымлы гөсләне шул вакыттан бирле саклаганнар. Бәлки, диңгез патшасы ишетеп яңадан килер. Каралы, әкиятләрдәге чын рус гөсләчесе килеп чыкты бит. Бәлки бу Саткодыр? Безгә үзенең маҗаралары турында сөйләмәс микән? Син бүген бик тырыштың. Чын рәссам һәм тарих белгече икәнсең. Яңа очрашуларга хәтле дустым. Сау бул.